Эфирда хабарлар программасы. Исәнмесез, студияда мин Адилә Бұрханова. Энергетик мәдәният сарайында махсус хәрби операцияда халак булган егетләрнең туганнарына дәүләт бүләкләре тапшыру чарасы узды. Орденнарны хәрбиләрнең гаиләләренә район башлыгы тапшырды. Орден тапшыру чарасы махсус хәрби операцияда халак булганнарны 1 минут тынлык белән искә алудан башланды. Хәрби бурычларын үтәгәндә күрсәткән батырлыклары өчен 3 ир-атның якыннарына батырлык орденнары тапшырылды. Район башлыгы үз чыгышында егетләрнең өчен герой булуларын билгеләп үтте. Аларның әти-әниләренә, гаиләсенә рәхмәтен җиткерде. Россия президенты указы негізінде халак булганнан соң батырлык ордены белән Руслан Егоров, Талгат Кәримов, Айдар Халиуллиннар бүләкләнде. Хәрбиләр бүләккә батырлык һәм каһарманлык өчен лаек булган. Адилә Бұрханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Зейлеләр СВО зонасына гуманитар йөк җибәрүләрен дәвам итәләр. Бу юлы кирәк-яраклар төялгән фура Лисичанск шәһәренә кузгалды. Аны традиция буенча Җиңү бульварыннан озаттылар. Чираттагы гуманитар йөкне узатырга азатлык кидерүче солдат һәйкәле янына район җитәкчелеге, волонтерлар, бу эшкә битараф булмаган зәйлеләр җыелган. Бу юлы Татарстан шефлык калган Лисичанск шәһәренә төзелеш кирәк-яраклары җибәрәләр. Зәйнең техно заводы материал белән булышлык күрсәткән. Поступила заявка, наш завод Технониколь в течение 10 дней завод с начала приемки заявки сегодня уже отпускает. Большое спасибо. Очень экстренно, очень быстро, значит, качественно сделали. Мы отправляем в школе наши изделия. Төзелеш материалларыннан тыш машиналарга запасчислар, эчә торган су өчен зур савытлар һәм башка кирәк-яраклар җибәрелә. Олы юлга махсус хәрби операция зонасына үз машинасы белән 20дән артык гуманитар йөк илткән Виталий Софин кузгалачак. Һәркем аңа хәерле юллар теләп калды. Адилә Бұрханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Милләттәшләребезне берләштергән вакыйга дөнья күләмендә уздырылган татарча диктант акциясенә зәйлеләр дә кушылды. Диктант өчен текстлар язучыларның белем дәрәҗәләренә карап сайланган. Бу чара 3 көн дәвам итте. 79 төбәк һәм 37 илдәге татарлар ана телендә диктант язып, үз белемнәрен тикшереп карадылар. Караган саен күзләрне ягымлы гына сыйпап тибрәтә. Яшьме син өлкәнме, җитәкче яки мәктәп укучысы 8 ноябрьдә кулларына каләм алып, зәйлеләр дә татарча диктант язып, туган телебезне ни дәрәҗәдә белүләрен тикшереп карадылар. Диктант язу мәйданы итеп Зәйнең үзәк китапханә залы сайланган. Мондый чаралар берләштерә, телгә карата хөрмәт уята ди акциядә катнашучылар. Мин диктантларны бик әйбәт язадырым. Минем билгеләр бик әйбәт ие. Менә шушы диктантларны язган вакытта безгә балачакта шулай итеп безнең мәктәпләрдә утыртып, татар теленнән диктант язган мизгелләр искә төшеп китте. Акциянең беренче көнендә Шәриф Камалның Мотор туганда романыннан үзекне яздылар. Россия төбәкләрендә яшәүчеләр өчен Гомәр Бәшировның Туган ягым яшел бишек әсәре сайланган. Ә чит ил халкы җиңел дәрәҗәдә саналган Мирсә Әмирнең Агыйдел хикәясен язып карады. Акцияның төп максаты татар теленә һәм мәдәниятына игътибар җәлеп итү, дөнья буенча таралып яшәгән татарларны берләштерү, тел белемен тикшерергә мөмкинлек бирү, әдәби татар телен кулланучыларын даирәсен арттыру. Бу вакыйга милләттәшләребезне берләштерүче көчкә ия булып, һәр кешегә кайда яшәвенә карамастан, үзен халкының бер өлеше итеп тоя алырга мөмкинлек бирде. Киләсе елга татарча диктантның юбилее 10 яшь тулачак. Аны тагын да күләмлерәк итеп уздырырга планлаштыралар. Адилә Бұрханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Узган атнада Татарстан халкы кулларына дәфтәр, каләм алып бердәм булып диктант язды. Берәүләр татарча диктант акциясенә кушылды, икенчеләр тест рәвешендәге зур этнографик диктант эшләделәр. Ә Гулькин авылы халкы Идел буе төп халыкларының туган телләрендә диктант акциясе буенча чуаш телендә белемнәрен тикшерделәр. Әлеге чарадан булыр киләсе репортаж. Сер төбензен таранрам тапса туга бул. Гулькин авылында яшәүчеләрнең олысы кешесе чуаш телендә диктант язу өчен парта артына утырды. Теләге булган һәркем республика акциясенә кушылды. Мондый чаралар белемнәрнең тикшереп калмыйча, телне камилләштерергә дә ярдәм итә диләр. Такие мероприятия, как написание диктанта, они сохраняют язык, объединяют людей, объединяют народ.
И, наверное, это для будущего поколения очень важный показатель. Ралине Попова да үз туган телендә диктант язып карады. Иркенләп аралашу өчен чуваш телен ныграк өйрәнәсем килә ди. Я тоже хочу разговаривать на чувашском языке, как моя бабушка, как моя мама, в общем, вся моя семья. Я надеюсь, что я выучу этот чувашский язык и буду разговаривать со своей семьей. Гулькин авылында 300-дән артык кеше яши. 9 еллык мәктәптә 19 балага белем һәм тәрбия бирәләр. Әтияниләр сорауы буенча 21 елдан укыту программасына чуваш теле дәресләре кертелә. Дәресләр башлангыч сыйныф укучылары өчен атнага 3 тапкыр укытыла. Балаларның чувашча өйрәнүләрен күреп, укытучылары да сөенә. Мы в своей массе общаемся все-таки на русском языке, поэтому есть свои особенности. Особенности произношения некоторых звуков, орфографического написания. Шул рәвешле гүлкенлеләр туган телдә диктант язып, үз белемнәрен сынап карадылар. Киләчәк буынга милли үзенчәлекләрне тапшыруга зур өлеш кертәләр. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Зей яшьләре эштә дә сынатмый, иҗатта да алдынгы. Нәкъ менә шундыйларны республика күләм безнең заман фестивале берләштерә. Район данын яклаган команда үзләренең югары һөнәри дәрәҗәләрен бәйгенең финалында җиңү яулап исбатлады. Алар хакында тулырак киләсе видеоязмада. Казанның пирамида эшлекле күңел ачу үзәгендә эшче яшьләрнең безнең заман наше время мәдәни фестивале финалы узды. 12нче тапкыр оештыручы әлеге мәртәбәле фестивальдә Зейнең эшче яшьләре дә актив катнашты. Быел да финалга район башкарма комитеты командасы һәм ГРЭС предприятиесенең талантлы яшьләре үтте. Нәтиҗәдә безнекеләр сынатмады, башкарма комитет командасы суперфиналда 2нче урын алуга иреште. Аерым чыгышлар буенча караганда кече форма вокал ансамбльләрдә үз-үзләрен тәкъдим итү номинациясендә 2нче урыннарны алдылар. Хореография ансамбле 1нче урынга лаек булды. Дан минуты номинациясендә 3нче урын бирелде. ГРЭСлылар исә күп кенә номинацияләрдә призлы урыннар алды. Җыр һәм бию өлешендә дипломнарга лаек булдылар. 2025 елның 1нче ярты еллыгы өчен Зей факлары һәм Новый Зай район газеталарына язылу әлдә дәвам итә. Зей яңалыкларыннан хәбәрдар буласыгыз килсә, басмаларга язылырга ашыгыгыз. Шуның белән бүгенгә әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау булашам. Сау сәламәт булыгыз.